Dünya boylап себілген татарлар Qozanda. Milletibizning yozmishi bugünkisi hem kelешегі kim қолында. Bütün Dünya Tatar Kongressinin 8-ci съездында нендей мақсатлар белгіленді. Эфирда тойының нұқтасы тапшыруы студияда Алмазға Фият Фисемсіз. Қайырлы кеш мұхтарам қонақлар. Қаршығызда темелер бар, әгерде алда яңыраған фикір білен келішміз екен қызыл темеге басасыз, келішсәгіз зәңгер һәм ок нейтралитет белгісі. Көп кенә сұраулар оятты әлігі съезд, көп кенә мәселелер көтерілді, түгәрәк үстәлләр уздырылды, фикір алышу, пленар утырыш, нендерек тәксирләр қалдырған екен, еңгілік шу сұраудан башлайық әлі. Біріншіден айтып кетесім келе, мен 8 съезда қатнаштым, 7 тапқыр делегат. Бірінші 3 съезда Түркменстаннан болдым, Мәскеуден, Екатеринбургтан, мына бұл тапқыр Қазаннан, бір тапқыр қонақ болдым. Айтып кетері керек, әр съездның өзенчәлігі бар, чүнки қазіргі заманада ничек тұрмыш бар, шуны көрсәтә. Біріншіден айтыры керек, бірінші съездларда ұйыштыру іштері көп көтерілді. Нендей проблема, ол вақытта суверенитет вақытыдай. Қазір енді өзенчәлік, өзіңіз білесіз, Россияда һәм дүнияда ничек қалдар, анда көрінді сөйлеушілерді. Шуның үшін айтып кетесім келе, біздің әлі съездің конгресс жетекшілері һәм конгресстер эшләүчеләр бик актив эшләрне алып бардылар. Без регионнар белән сөйләштек, алдан әзерләнүләр, тәнкыйтьләр дә булды, тәкъдимнәр дә булды, яңа теләкләр дә булды. Бу әле күбрәк Татарстан вәкилләре өчен түгел, чит төбәкләрдән килүчеләр өчен дә. Чөнки барыбер бер Казанда кайнаучылар, алар бер-берсен күрә аралаша, мәсьәләләрне хәл итү мәйданчыклары бар. Сүз бирик әле без килгән кунакларга, Кемер өлкәсеннән Әнвәр әфәнде. Менә сез ниндирәк максатлар күз алдыгызга тотып килгәнегез һәм канәгать калдыгызмы? Гомумән мәсьәләләр хәл ителәме һәм киләчәктә менә ниндирәк максатлар белән кайтып китәчәксез? Elhamdülillah. Bire kilir alından, съездga kilir alından biz özümüzde Kemer ülkesinde jıyılışıp meclisler yedik. Şul meclislerde aralaşıp ortağa salıp söyledik. Nindi problemalar özümüzde var. Nindi problemalarını çıkarıga, şul съездga təqdim iterge. Elhamdülillah şükür big bereketli meclisler ütkerdi. Şul meclislerde türlü fikirlerinin anlaşılığı, şularını da birge salıp kişivi, şularını bizlerinin yetekçilerimizden, nina bigirek de şu съездda balalar taraftan, balalarını okutu, balalar bilen aralaşu, alarını Vintemir Şaripovich etmeyince, alarga tuğan jiribizini, Bulgar jirleribizini kürsətirge, şulardan da zor işler alıp bardık. Elhamdülillah, özümüz de biri boş kilmedik. Şu meclislerge, şu съездga özümüzün Kemer ülkesinde işlegen işlerimizni kürsəttik. Ben özüm tarihçi, avul tarihlerin öğrenişi bularak kitaplar da çıkarabı. Şu kitaplarını bizdeki Kuzbas taraftan, historiskaya судьба Tatar Kuzbasa diyen kitabında ol jeyintikka jeyingan bizning mekalelerimiz, kaysin biz tebek tarihlerini öğrenmişi, Albert Ahmedjanovich'ning da statyaları, başka statyalar, Albert Ahmedjanovich şu iki kitapka da alarga recenziya yasadı. Şu kitaplar da alar bu yaşlığımızları diyen, yaşlığımızları возвращение к истокам. Demek Tatar tilinde de bir tarihka kirmik tirenge başka kişilerge söz berek. Менә безнең Türkiye'den de qonağımız var Serdar Efendi. Siz şit illerde yaşaучы bularak barыбер şitten карыйсыз, күз аллыйсыз. Менә элегрәк уйлаган фикерләр дип әйтгәндә татар милләтенә карата мондый съездлардан соң ничектер үзгәрәме? Ниндидер үзгәрешләр сизеләме сезнең үзегездә? İyi, siz de yalnız Türkiye'den geldim, benim Tatarca ezgine bula, yani Tatarca anlarga tırışam, ezgine söyleşirken bilem. Tatarca unutulurga başlıyor. Bunda Kazan'da benim ilk tapkır gelişim, Kazan'da Tatarca söyleşen yok. Tataristan'ın başkalası Kazan'da Tatarca söyleşen yok. Hepsi Rus dilinde konuşuyor. Yani Tatar Kongresi'nde Tatarca seçilmesi gerekirken Rusça seçildi. Ben onu yaratmadım. Менә ничек хәл итәргә була әлеге мәсьәләне? Чөнки күп кенә кунаклар фикерен тыңларга туры килде. Алар борчыла. Менә Казан урамнарында барып, без инде татар телен ишетергә өметләнә идек, ләкин ни өчендер күбесе татар телендә сөйләшми дип. Менә сез дә бу хәлгә юлыктыгызмы?
Kazan'da biz Tataristan'ın başkasındayız. Tatarcanın seçilmesi gereken oranlarda Rusça seçilir. Bu bulmaması gereken bir şey. Biz Eskişehir'de bizden cemiyette Tatarca seçilge ışanabız. Şulay biz Tatarcanın unutmamasına ışanabız. Hem türlü şırlar dep aytdı Albert Efendi de Elnar sen nиче уйлыйсың менә шырларына карап әлеге съездларда бит нилегрәк тә максатлар куелган иде элегрәк тә менә проблемалар хәл ителеп 5 ел саен уздырыла хәзерге вазгыятьтәге менә мәсьәләләр хәл ителерлек малар алар җыелып килә дә менә татарлар бер урынга җыелып аларны төрле юнәлешләр буенча хәл итеп менә син үзең ниндирәк фикердә торасың әлеге утырышларның нәтиҗәләре буенча. Гомумән карасак инде әлбәттә вазгыять үзгәргән саен теге ситуация начарая. Хәзерге көндә Россия эчендә вазгыятыбыз бик авыр безнең, әлбәттә милли проблемаларны чишү буенча да. Хәтта инде минемчә менә бу съездда нәрсә җитмәде, иң җитмәүләрнең берсе ул бүтән элеккеге вакытта үткән съездларның резолюцияларын карап нәтиҗә ясау. Ул тормышка ашырылдымы, ул резолюциялар юкмы? Менә әлбәттә вазгыять үзгәргән саен ситуация начарая, ләкин без теге гомумән менә шул тел бетү мәсьәләсен шишәбез дисәк тә бер утырып кына аны шишеп булмый. Әлбәттә теге телне дә тулысынча бөтен кешеләр татарча сөйләшсен дип нитеп булмый, чөнки онытмай Казанда да, Татарстанда да ярты халык ул. Татарстандан яртысына күбесе татар, ләкин Казанда анда татарның ярты халыкның яртысына гына җитә. Һәм аның да татарның да күбесе инде телен югалткан. Шуңа күрә теге урамда без ишетәбез, әлбәттә бүтән милли республикалар белән чагыштырганда татар теле ишетелә. Менә бүтәнсез анда Чувашиягә, Удмуртиягә барыгыз яки Уфага барыгыз, анда сез андагы үзләренең җирле телләрен сирәгрәк ишетәсез. Казанда әле ешрак ул. Но мин монда шатланырлык хәбәр күрмим, чөнки чынбарлыкта әлбәттә без телне югалтабыз. Без мондый җыеннарны площадка буларак кулланырга тиешбез. Без анда серьезный проблемалар күтәрергә тиеш. Менә безгә нәрсә бу үткән конгресста күп ничек дип әйтәм инде сүзләр ишетергә туры килде, әйттеләр, җитди проблемалар бик әз күтәрелде, бөтен секцияларда да түгел, күбрәк теге отчет формасына китте дип әйттеләр. Минемчә, алай булырга тиеш түгел. Чөнки кеше нәрсәндер үзенең күрсәтәсер әйбер кирәк икән, аны менә бу мәгълүмат чаралары кулланырга кирәк. Раз без җыелганбыз икән, анда без менә нинди чара үткәрдек түгел, нинди без проблема күрдек, һәм без аны ничек шишергә җыенабыз, шунысы булырга тиеш. Һәм резолюциядә менә бу конгрессның җыены миңа нәрсә белән охшамады, анда инде төрле бәхәсләр тулды. Безнең читтәге тыш политика буенча да, анда сәясәт буенча килешү килмәшүләр булды. Но мин аны кырыйда калдырам ул сорауны. Мине иң нәрсәсе эләктерде, анда бу резолюциядә безнең җитди проблемаларны шишу максатлары куелмаган. Элек әйтәләр иде. Мәсәлән, милли университет ачырга кирәк. Мәсәлән, анда татар теле укытучыларының оешмасын төзергә кирәк. Конкрет әйбер. Менә бу резолюция кызганча каршы, анда конкрет максатлар куелмады. Безнең стратегия бар бит, документлар ул конгресс кысаларында. Стратегиядә анда төп максат юк. Анда менә ничек татар булырга тиеш теге эссе формасында, конкрет программа анда юк. Тел бар бит, тарих бар. Гайша ханым, менә килешәсезме? Тарих мәсьәләсенә менә нидирәк игътибар бирелде икән монда. Инде тарихын онытылып бара торган буын киләчәге көтә дигән фикер белән сез килешәсезме, юкмы? Тарихы оныткан буын киләчәге көтмәй инде. Тарихны белергә кирәк, үзебезнең аби-бабайларыбызны белергә кирәк, безнең телебезне белергә кирәк, без кем булганыбызны, каян чыкканыбызны, татарлык кем икәнлеген, үзебезнең милләтебезне белергә тиешбез. Үзебезнең гореф-гадәтләрне белергә тиеш. Гореф-гадәтләрне кайтару ул бик зур бурыч безнең өстендә тора. Рифат әфәнде, менә тапшыру башында да әйттегез, түгәрәк өстәлләрдә конкрет мәсьәләләр хәл ителергә тиеш дип. Илнар да әз генә әлеге темага керде. Менә нәрсәләр хәл ителергә тиеш? Монда бәлки аерып караргадыр. Инде Казан эчендә дә Татарстанда гомумән әлеге съезд белән генә чиклән бит безнең милләт буенча мәсьәләләр. Төрле утырышлар, төрле юнәлешләр буенча бара. Шул инде иҗат, сәнгать аерым, бөтен шул әгәр дә инде без масса күләм мәгълүмат чараларын алабыз икән. Менә әлеге бөтен дөнья татарлары җыелган мәлдә дип әйтик. Конкрет әлеге урында нәрсәләр хәл ителергә тиеш, һәм нәрсәләр хәл ителә безнең бүген? Иң элек мин шулай да бу съездның зур әһәмиятен билгеләп үтәсем килә. Кеше бер-берсен ни өчен җыела? Үзенең исәнлеген, барлыгын белдерер өчен. Зур оешмамы, кечкенә оешмамы бәйсә рәвештә. Иң беренче максат үзеңнең исәнлегеңне, барлыгыңны белдерәсең. Үзеңне әйтергә тырышасың. Үз хокукларыңны даулыйсың. Үзеңнең киләчәгең турында уйланасың. Менә безнең бу съездда бу җәһәттән татар халкының барлыгын белдерде. Һәм гомумән конгрессның да бит иң төп максаты шул. Без үзебезнең сүзебезне әйтергә тырышып карадык.
Һәм әлбәттә миңа пленар утырыш нәрсәсен ошады. Ул әлбәттә ул пленар утырыш шактый тантаналы әйбер, шактый алтыравык әйбер, шактый күпше әйбер, ансының форматы шундый. Әмма ләкин күп нәрсә без үзебездән дә тора. Әгәр дә без үзебезне киләчәккә негатив итеп үзебезне программалаштырып куябыз икән, без татарлар биттек, мискин, без бер нәрсәгә дә ирешә алмыйбыз. Кешенең дә, һәр милләтнең дә код дәрәҗәсендә үзенең программалау бар. Инде без үзебезне позитив юнәлештә программалаштырабыз икән. Димәк, без менә шул позитивка ирешү өчен нәрсә эзләнергә, уйланырга, табарга тиеш булабыз. Әлбәттә, мин шәхсән үзем бу конгресстан күбрәк көткән идем. Мәсәлән, мин милли мәдәният секциясендә катнаштым. Аның исеме мәйданчыкларына быел бик кызык әйткәннәр. Дискуссия мәйданчыклары дип, дискуссион мәйданчыклар дип. Әлбәттә, ул бер нинди дискуссион мәйданчык булмады. Кызганыч ки, нәрсә белән чагыштырыйбыз? Нәрсә булды ул? Ул булды нигездә менә шул безнең чит төбәкләрдән килгән театрларның отчет. Җыелышы бит, ул да кирәк. Аларны да мин аңлыйм. Мәсәлән, Башкортстаннан бик күп чыгышлар булды. Безнең анда 5-6 кеше Башкортстаннан булды, 5 кеше Мәскәүдән вәссәлам. Башкортстанда эшләүче, яшәүче татарларыбыз да игътибарга лаек, мохтаҗ. Аларга башларыгны түбәни бер рәхмәт әйтергә кирәк. Алар милләт каһарманнары. Әмма бу урында түгел. Димәк, киләчәктә сез конгресс җитәкчеләренә бу секцияларны бәлки 1-2 сәгать кенә түгелдер. Чөнки секциялар алар бит пленар утырышны әзерләүнең бер формасы. Минем уемча, секцияда пленар утырышта кабул ителәсе резолюция тикшерергә тиеш. Секция шуны тәкъдим итәргә тиеш. Бәлки үзгәрешләр дә булырга тиештер киләчәктә. Менә нинди фикерләр яңгырады. Буларны без сезнең белән бергәлектә рекламадан соң тыңларбыз. Татарстан Яңа Гасыр телеканалында Тояну нуктасы тапшыруы конгресска нәтиҗәләр ясыйбыз. Конгрессның 8-нче съезды узды безнең Татарстан баш каласында. Сүз алышканчы әлеге утырышта, менә пленар утырышларда гомумән нәтиҗәдән индирәк фикерләр яңгырады. Шуның буенча видео язма карыйк әле. Аннары нәкъ менә әлеге видео нәтиҗәсендә фикер алышуны дәвам иттерәбез. Казанда татар шәхесләренә, тарихи шәхесләргә һәйкәл куюны көчәйтергә кирәк дигән. Бу чынлап та бездә юк. Сөембикәне дә Касыймга алып барып куйдык. Шуңа күрә әйтелде, әгәр дә Сөембикә бүген Казанда һәйкәл куеп булмаса, бер Сөембикәгә багышланган бер урам булдырга Казанда. Республикада баран исеме аталган урамнар. Үзәк урамга кушарга кирәк диделәр, теге читтә түгел. Халкыбызның инде яртысыннан күбрәге татарча белми, белгәннәрнең дә теле ярым йорты гына. Чөнки безнең милли мәгарифебез юк кимәлдә, милли мәктәпләр челтәре тармар ителгән диярлек. Бердәм дәүләт имтиханын үз телендә бирү мөмкинлеге юк. ФГОС, ягъни федераль дәүләти стандарт, торган сайын куштырнагысында камилләшә бара. Инде милли телләргә мәктәпләрдән бөтенләй куып чыгарылу яный. Инкиразның шәүләсе, инкираз дигән сүзне беләсез, Гаяз Сакый романы буенча. Мәктәпләрдә, урамнарда, эш кабинетларында гына түгел, әйләрдә, түр башында киерелеп утыра. Туган телләр рәтенә урыс телен кертеп, аны ата-аналарга ирекле сайлау хукукы биреп, бик мәкерле эшләделәр. Хәзер күп баланың ата-анасы гына түгел, әби-бабасы да татарча белми. Безнең татар яшьләре ни өчендер башка милләт халыклары белән уртак гаилә коруны яхшы күрә. Инде ансы да ярар иде ул. Ләкин шунда туган балаларның күбесе татар булмый. Ни өчен соң? Нәрсәдә икән мәсьәлә? Атаклы шагыйрыбыз Әнгам Атнабай бер вакыт язган иде. Мәсьәлә татарда да, башкортта да түгел. Татардан да, башкорттан да урыс туа, вәт бәлә, миндә шунда мәсьәлә дип язган иде ул. Менә мәсьәлә кайда икән бит? Без шуны уйлыйбызмы? Әгәр шуны уйламасак, Гаяз Исхак әйткәндәй, теге 100-200 елдан соң халыбыз юкка чыкканын көтеп торабызмы? Ничек кенә булмасын, ничек кенә килеп чыкмасын, үз сүзебезне шушында җыелышып, бөтен дөньяга әйтә алабыз. Бу әйтәсем килә зур җиңү.
Бұл таныш юл белән инде дөресен әйткәндә үз горурлык хисләреңне күтәреп эш итү ул безгә көндәлек тормышыбызда һәм рухи һәм көндәлек тормышыбызда эшләргә көч бирде и бирә. Татар кешесе үзе яшәгән, эшләгән һәм салымнар түләп барган җирдә бу бик мөһим. Үзен ирекле хис итәргә, телен, гореф-гадәтләрен, динен саклау өчен кирәкле мөмкинлекләргә ия булырга тиеш. Бик зур рәхмәт сезгә. Менә бит сезне бер кеше дә көчләп монда китермәде. Сез монда Татарстанга, безнең Казанга, бүтән районнарыбызга шатланып киләсез. Менә без аңа шатланабыз. Без менә бергә булсак, біз көчле булабыз. Шуңа күрә сез үзегезне саклагыз, без бергә булырга тиеш һәм көчле булырга тиеш. Күп кенә кызыклы фикерләр яңгырады. Бу әле бер өлеше генә, бер кыска өлеше, әлбәттә, безнең тапшыру кысаларында барысына күтәреп торып булмый. Альберт әфәнд, нәрсәләргә игътибар иттегез? Менә әлеге чыгышлардан да һәм калганнардан. Бер менә без съездны җыйганда Василий Гаязович яңа төркемнәргә игътибар итәргә кушты. Яшьләрне күбрәк чакыру, чөнки яшьләр безнең перспектива. Безнең төбәкчеләрне, ләкин төрле җирдә төрлечә монда җирле җитәкчеләр, мәсәлән, мин Омск өлкәсен китерим. Мәсәлән, Үлән күләгендә яшь кенә директор мәктәп, ул читтә торып калды. Чиләбедә шундый нәрсәләрне күрдем. Ләкин булар татарча белүче, мәктәптә укытучы җегетләр Тарас шәһәрендә Омскидан беркем дә килмәде. Төньяктан Омск өлкәсенең анда бик күп татар авыллары, аннан делегатлар була. Күбесе Омскидан, мәсәлән. Шундыйлар, шуның өчен менә шундый хаталар булды. Шуннан әйтеп китәргә кирәк, яшьләр булмаса, безнең перспектива юк. Чөнки татар шуннан мин нәрсә делегатлар арасында күрдем. Бик кушылган кешеләр бар, татарча белмичә, алар теләми дә, алар татар проблемаларын шөгыльләнмәй. Менә бу читтә калган җегетләрне искә алырга на будущее. Шуна менә оешмаларда ротация, кайсы оешмаларда 30 кеше 30 ел буе утыралар, шул кешеләр яшьләрне чакырмыйлар. Яшьләрне чакырсалар, аларны менә мәсәлән ремонт эшләргә или студия таскать дип әйтәбез, шундый вакытларда гына чакыралар. Яшьләр шуның өчен милли хәрәкәткә перспектива. Если безнең эшләр шулай барса, безнең 1-5-6 елдан яшьләр булмаячак. Менә Илнарга бирик әле, яңа закон буенча Илнарда хәзер яшьләр категориясенә әле дә керә. Илнар, менә яшьләр җитмәү мәсьәләсе, шуннан да съезддан да күренде ул, өлкән яшьтәгеләр килә күбрәк. Ничек җәлеп итәргә аларны? Яшьләрнең үзләренең дә бит әле монда теләге булырга тиеш. Ул мин бары тик татар дип кенә йөреп, шул ук татарча сөйләшмичә, татар милләтенә хезмәт итмичә дип әйтәбез инде без. Татарлыкны үстереп буламы ул? Менә безнең кумирларыбыз бар, әйе, бөтен дөнья буйлап сибелгән данлыклы татарларыбыз бар дип, алар татарча белми икән, бу үсешкә ничектер тәргиш бирәме соң, юкмы? Мин монда тәнкыйть итәсем килә, әлбәттә бу съездда безнең бик зур проблем булды яшьләр белән. Мин дә менә үзем бөтен дөнья татар яшьләре форумы әгъзасы буларак без күбрәк үзебезнең вәкилләрне кертергә тырыштык, анасын милли шурага да үзебезнең вәкилләребезне кертер өчен хат яздык, ләкин безне санга сукмадылар, кызганча каршы безнең менә оешмадан бер генә кеше керде, безнең рәис кенә, һәм 75 кеше арасында безнең бер рәис кенә керү, ул минемчә ул турдан-туры яшьләрне теге санга сукмаган күрсәтә. Беренче момент ротация дигәч, мин килешәм, менә шул ук милли шураны карасак, анда гомумән 75 кешенең 6-7сеннән башка калганнары уже элеккеге составтан килгән. Ул минемчә дөрес түгел. Анда ярты халыкны алмаштырырга, мин аны мәгълүмат чараларында да әйттем. Ул дөрес әйбер түгел. Без бу бит инде милли шура, ул бит бөтен дөньядагы татар милләтенең вәкилләре, алар теге булай гына гадәттә генә утырган кеше түгелләр. Ләкин анда кызганча каршы гомумән съездда булмаган кешеләр дә сайланды, килмәгәннәр. Гомумән съездда юклар алар. Һәм кайбер кешеләрне теге ничек дип әйтәм, аларның ихтыярлары бармы, теләкләре бармы, юкмы, аларны сорамыйча шулай спискка кертеләр. Ул дөрес түгел әйбер. Кеше теләп барырга тиеш аны җиргә эшләргә. Яшьләрне карасак, делегатларны шундый ук проблема. Чөнки регионнарда күбрәк анда әйткәннәр иде, 20% булырга тиеш дип, ләкин мин менә үзем дә күзәтеп бардым, үземнән генә түгел, мине дә менә делегат дип алмадылар, шәрәфле кунак хәлендә генә калдым кызганычка каршы. Хотя бәлки бәхеткә СМИда күп йөрдем инде, но чөнки яшьләр оешмасына квоталар аерым бирелмәй. Менә безнең регионнарда яшьләр оешмасы бар, аларга бирелмәй. Ниндер зур оешмаларга бирә, алар ниндер кешеләрне җыя. Монда бардыр, төбәкләрдә бармы икән соң? Яшьләр киләме гомумән шундый ук актив яшьләр дип әйтә инде. Үзләрен күрсәтерлек, үз сүзләрен курыкмыйча әйтерлек андый яшьләр бармы? Соң ул дигән сорау туа. Әйе. Безнең якларда, Кузбасс якларында юктан тегелде без шундый зур шахтер сабан туйлары үткәрәбез. Шуларда яшьләр катнаша. Мәчетләрдә вәгазьләрне мин имам буларак без татарча башлыйбыз. Яшьләр
аңлыйлар шуны. Аңламаганнары аңларга тырыша хәзер син нәрсә сөйләдең дип сорыйлар. Шуңа күрә дә яшьләрне төрле ысул белән чакырырга була. Татарча сөйләшәләрме соң алар үзләре? Көнкүрештә дип әйтик. Менә вагазлар татарча укыла дисез. Алар шул сабан туйларында да катнашалар, ләкин бит инде ул татарлыкны үстерү, шул бәйрәмнәр һәм вагазлар уку белән генә чикләнми, тормыш көнкүрештә кирәк, гаиләдә үстерә кирәк. Менә ул мәсьәләдә ничегрәк яшьләр? Иншалла, яңадан кайтам имамлыкка, без мәҗлесләрне, никахларны теркәп барабыз. Шулар арасында да әйтәлмим, что безнеке кушылганнар юк. Татарлар, татар белән никахлашулар, алар тоже күзәтелә. Нинди фикер белән килешмисез, Рифат әфәнде? Съезд бит ул, менә әйтәр, съездда теге кимчилек булды, бу кимчилек булды дип, ул бик табигый. Чөнки съезд, телевизор шул конгрессның 5 ел эшчәнлегенең бер күзгесе. Юк, битараф булсалар начар булыр. Күзгесе. Менә киләчәктә мин шундый бер фикер әйтәсем килә, төбәкләр белән эшләгәндә конгресска бераз игътибарлар булырга кирәк инде мәсьәләгә. Безнең төбәкләрдә телибезме, теләмибезме, бер генә татар оешмасы түгел. Берничә татар оешмасы. Безнең конгресс соңгы вакытта шундый сәясәт үткәрә, аларның фикеренчә һәр төбәктә бер оешма булырга тиеш, бер җитәкче булырга тиеш, бер начальник булырга тиеш. Бу делегатларга квоталар бүлгәндә дә сизелә. Һәм димәк ки, конгресста катнашкан делегатлар составында да сизелә бит. Кайбер милли оешмалар, мәсәлән, минем туган ягымдан Ишгардан, татар милли мәдәният өлкәсендә бик актив эшләүче оешмалар бөтенләй читтә калган. Алар белми дә калганнар аны. Бу дөрес түгел дип уйлыйм. Әлбәттә, бу катлаулы әйбер. Идарә итү системасы җәһәтеннән карасаң, бер оешма белән эшләү әлбәттә җиңелрәк. Әмма ләкин. Мәсәлән, конгресс җитәкчеләре теге ки бу төбәккә барып, бер генә оешма белән очраша. Бу тамырдан дөрес түгел. Шулай итеп, без бит теге ки бу төбәктә татар оешмалары арасындагы киеренкелекне дип әйтим инде, йомшаграк әйткәндә, без аны бетермибез. Киресенчә тирән әйтәбез, киресенчә. Әлбәттә, бу авыр әйбер әйеме. Без менә бу сүзне оешмаларда төбәкләрдә берничә татар оешмасы дигән, аларны берләштерә кирәк дигән сүзне без 30 ел буе әйтәбез инде. 30 ел буе. Беренче конгресста нәкъ шул сүзләр яңгырады. Без аны тагын 30 ел әйтсәк тә, без аны хәл итә алмыйбыз. Төбәкләрдә генә түгел, монда онытмаска кирәк, күбрәк бит әле бу сезонның максаты читилләр белән дә эшләү. Читләр, төбәкләр бит инде барыбер әле безнең тапшыруга да еш киләләр, элемтәгә дә чыгабыз. Сырдар әфәндегә сүз бирик. Менә шул ук тел мәсьәләсендә татарча сөйләшү, татар мөхитен булдыру эшчәнлеге Төркиядә менә анда бит инде барыбер безнең милләткә якын дип әйтик инде, дини яктан да бик элемтә сизелә безнең. Төркиядә булса да менә көчле татар шундый менә оешмалары түзеп, алар белән эшләү эше бүген ничек көйләнгән? Türkiye'de Tatar uyuşmaları ayrı ayrı. Ankara'da ayrı, Eskişehir'de ayrı, İstanbul'da ayrı uyuşmalar var. Andan birge kilmeler. Şulay Bulgaç Tatarca mektep açılamıyor. Tatarca mektep açılmagaz Tatarca seçirge bulmuyor. Bizdensin Tatarca bilen yok. Bizden balalar Tatarcanı bilmiyor. Demek uyuşmalar var, alar ayrım işler hem çıtır birleşi yok mu alarda? Yok, birleşim yok. Hem nişik birleştirge bula. Bu nerse kimlerden tura? Şuluk uyuşma yetekçilerinden mi? Nerseden turasın? Nersege beyle deyip sanıyorsunuz? Yani bilmiyorum. Alar birge işi yasarga yaratmıyorlar. Deyip ışanım. Biz Eskişehir'de bizden Tatarcanı unutmamazka biz proyekti yasadık. YouTube'da, Instagram'da, Facebook'ta onu bir sayfalarda yayınlarız. Tatarcacılarga Türkçe subtitle'lar yazarız. Şuşulay Tatarcanı unutmamazga ışanabız. Bizim balalarga da alarını tınlatabız. Lakin Kırıl Bulgaç bizim balalarda Kırıl'ni okurga bilmeyi, Kırıl alarga zor kiler. Latin harfleri bulsa Latin matur bula, lakin Latin'in de tam bir karşılık deyip eytemiz de Türkçe karşılığı yok. Bu belki bizden minus tuğuldur ayıbıt. Bu belki minus tuğuldur. Mene eyter bir Churchill nerede deyip etken, не имеет значения какого цвета кошка, лишь бы она ловила мышей deyip etibit. Mene bizden bu türlü uyuşmaların küp buluğu belki bu bizning Tatarning mana shu
лидер булырга фәләтле кешеләрнең күп булуыннан да килә торгандыр. Бу бер яктан яхшы, бер яктан начар. Әйтегез, аерым бер җитәкче генә булса, шулай ук инде монда каршылыклар туа. Димәк, безгә менә булган төрле оешмаларны милли бердәмлек ул бер оешма дигән сүз түгел. Мин кабатлап әйтәм. Киресенчә менә бу инде мөгаен конгрессның төп эшедер. Менә хәл ителәсе мәсьәләләр бар, тагын максатлар билгеләнә. Тагын нинди мәсьәләләргә аеруча җитди игътибар бирергә кирәк. Бу хакта без сезнең белән тапшыруның икенче өлешендә сөйләшербез. Безнең белән калыгыз. Татарстан Яңа Гасыр телеканалында Таяну ноктасы тапшыруы Бөтен Татар конгрессының 8-нче съезды уңайыннан фикер алышуны дәвам иттерәбез. Беренче өлештә инде күпнер максатларны, проблемаларны әзәзләп ача башладык. Һәм безнең рекламадан соң 2 кунак килеп кушылды. Таныштырыгалар белән дә Әмир Хәйруллин Калининградтан һәм инде Рафаэль Сыркарнаев Казахстан вәкиле. Сезне сәламлибез. Менә иңлек традицион сораудан башлыйк. Менә сез әлеге съезддан нинди хис кичерешләр белән кайтасыз? Рафаэль әфәнде, сездән башлыйк. Мен инде безнең бөтен дөнья татар җыенына 3нче мәртәбә киләм. Булай үзебезнең оешмада, татар башкорт оешмасында, Көкшетау ягында, Акмола, элекке вакытта Көкшетау өлкәсе булганда, хәзер Акмола өлкәсендә 32 ел катнашып йөрдем. Беренчеләрдә менә шул вакытларда дигән кебек, шуның өчен безнең татарлыкны нинди эшләрне алып барган өчен белеп торам дигән кебек, шуның өчен менә. Үзгәреш бармы соң менә 3 съезд? Менә беренче съезддан килгәннән соң, икенчесеннән соң, өченчесендә хәзер мин әле бары тик менә бу утырышлар нәтиҗәсе димим, менә кайтып ниндидер эшләр башкарыламы? Гомумән, әлеге съезд нәтиҗәләре буенча үзгәрешләр сизеләме? Барыбер чагыштырып буладыр бит. Мин 3 съездында аларны бер-берсенә каршы килдермәйм. Без һәрбер съездында монда горурланып, мактанып киләбез дигән кебек. Без бит 32 ел эчендә үзебез менә 20 ел үзебезнең эштә генә эшләп йөрдек, әйме. Татарстан безгә булай карап йөрмәгән иде. Беләсез бит инде, анда русский мир дип әйтләр ул. Кайда югалды? Хәзердә юк бит аны. Кемнәрне югалттылар русский мир дигән кебек. Biz монда үзебезнең татарлыкны саклап, үзебезнең милләтебезне саклап, аңа конгрессның безгә чакыруларын, алар безгә нинди теләкләрен биргәннәр, нинди җавапларын биргәннәр, ниндиләрен без күтәреп утырабыз, аларны барында алып утырабыз. Шуның өчен монда без горурланып киләбез. Горурлану бер хәл, ләкин бит шул милли мәсьәләләргә кайтабыз. Әмир әфәнде, менә сез ниндирәк үзегез өчен нәтиҗәләр ясыйсыз әлеге утырыштан соң? Нинди нәтиҗә булсын безнең? Без өмет белән килгән идек. Безнең планнар да зур иде. Кіріп булса шулык ВК конгрессның урыннарына кіріп, чөнки без хәзер утрауда калдык. Хәзер обстановка бигрәк читләнде. Безгә бик булыш булыр иде. Ну бәрабәр, значит, без әз эшләгәнбез кіріп булмагастан. Икенче булыр тырышырбыз, шуңа күрә. Калининградта татарлар күпме булган ул? Безнең 34 язылган татар бар. Ә менә татар теле диктат язганда 255 кеше булган. Мин үзем дә аптырап калдым. Безнең резервлар күп, тотып чыгаргана кирәк аларны. Эшләп бетермәме, Альберт Әфәнде, нәрсә дигән сүз бу? Менә әгәр дә соннар буенча, әгәр дә аерым урыннарда, менә хәтта шулай ук менә реклама киткәнчә Төркия мисалында да күренде, менә һәрберсе ничектер үз казанында кайнап, үз дөньясында яшәп алга китү була микән соң безнең, юкмы? Бер яктан ул яхшы, чөнки конкурентоспособность безнең татарның эго дигән сүз бик күп ул. Бездә активный эшләр, көнләшеп бер-берсеннән, но икенче яктан берләшеп булмый. Безнең ул психология. Но бу менә Калининград турында киткәч, без менә монда бүген таныштык бу съездның плюсы дип әйтергә, һәр без аларга тәкъдим иттек. Мәсәлән, беренче вакыттан аларда Калининградта 100 меңгә якын мусульманнар яши, мәчетләре юк. Ул анда гына түгел, башка регионнарда да әйттеләр. Шуның өчен менә бу проблеманы күтәрү өчен без Калининградта алда бирсә, безнең чөнки анда Фатих Карим күмелгән бөек кешеләр күп анда, аның тарихны үткән. Тарих бер конференция үткәреп, аларда форум үткәреп, аларда хәзер біз аларның делегацияларын монда тарта башлыйбыз. Үзебездән анда барырга. Шуннан мин бу форумның плюсларын да әйтәсем килә. Беренче яктан менә бу ничек кенә булса да яшьләрендә керттеләр. Бу мин төбәкчеләргә бик тырыштым инде, безнең яңа юнәлеш. Менә Башкортстаннан мәсәлән 15 төбәкче керде делегатка. Татарстаннан әзрәк булды, безнең проблемалар килеп чыкты. Но башка регионнардан беренче тапкыр төбәкчеләр. Шуннан соң безнең 6-нчы дискуссион майданчык төбәкчеләрнеке булды. Без анда 30 доклад язылды. Әзрәк сөйләделәр, 24 кеше. Ләкин проблемалар, без анкетирование үткәрдек.
Кемнәр катнашты, төрле секцияларга тараттыгыз. Шуннан без адресларын белдек, кем белән эшләргә. Яңа кешеләр табылды. Шуннан икенче форма анкетасында төбәкчеләргә. Шуның өчен без нәтиҗә язып, һәр безнең планны. Менә мин стратегияне караганда, монда төбәкчеләргә 10 пункт бар. Ул безгә зур файдалы. Без ул эшләрне алып барабыз. Мәсәлән, без ел сайын форум үткәрәбез. Монда форумнар турында әйткән, һәр 7нче форумны Уралда үткәрергә уйлыйбыз. Аны. Шуннан соң әйтеп китәргә, анкета аркылы без хәзер инде алда, Алла бирсә, biz ойлайбыз төбәкчеләр буенча махсус справочниклар чыгарырга, аларның һәр эш бара. Авыллар тарихы безнең ул проблема бик күтәрелде инде, бистәләр турында да, институтларда шей, ләкин әле төгәл эшләнгән зур китаплар юк. Ул проблеманы да һәр без материалларны җыеп, авылларның санын белеп, татарларның санын да белергә була. Өченчесе, безнең менә Министерство культураларны эшләгәндә бер проблема килеп чыкты. Алар безгә чыктылар, сорап, ничә урам бар, ничә сквер бар, ничә һәйкәл куелган, аны министерство эшләргә тиеш. Мин аларга булай тәкъдим иттем. Сез эшләргә тиеш параллельно Россия Федерациясының төбәкләрендә булган министерстволар бар. Алар информация белән шулай ике яктан эшләргә. Мин дә менә шуны эшләп хәзер без күтәреп ничә татар исемле шәһәрләр бар, ничә татар исемле урамнар бар, ничә татар скверлары бар, парклары, исемнәре һәм мемориал токталар, һәйкәлләр. Мәсәлән, үрнәк итеп күрсәтергә була Чиләбе шәһәрен. Чиләбе шәһәрендә анда бар Тукайның да һәйкәле. Без менә быел үземнең туып үскән авылда, мәсәлән, Үзбәгәрәк Чиләбе Куншак районында без мәсәлән конференция үткәрәбез. Бу форумга керде безнең, анда безнең 8 пункт. Һәр нәрсәдә без үткәрәбез тематик, үзгәреп бара. Барда да, Пермдә, Серовта, Екатеринбургта, Куншак районында, Чиләбедә, Троицкида һәм Башкортстанның Уфада һәм Стерлитамакта. Менә монда әйтергә кирәк. Мәсәлән, бер генә авылда аны игътибарда әйтмәгән. Без аны татарлашу, башкортлашу булмас өчен. Менә тарихка да зур игътибар бирергә кирәк. Ошо ханым, менә тарихка шәҗәрәләр мәсьәләсенә гәрдә күрсәк, шул инде ядкәрләребезгә менә нинди эш башкарыла һәм менә шушы съезд кысаларында да һәрбер юнәлештә анда бит инде тармаклар күп иде безнең. Аралашу булдымы ул? Аралашу. Чөнки тарихын белмәгәнең бары киләчәге юк диләр. Төбәкчеләр белән аралашу булмады инде бездә. Төбәкчеләр түгел, сезнең юнәлеш буенча нәкъ. Безнең буенча без тарихта без izlebez дип безнең булды. Анда без инде шәҗәрәләр турында, безнең гореф-гадәтләр турында кайтару, безнең бит инде татарларда 7 бабай буынны белергә тиеш без. Күпме кеше белә сездән? 7 бабайны буынны. 12-не, 13-не дә беләбез. Монда бәлки аудитория сорау өчен урынлы түгелдер, Монда барыбер милләт. Ләкин без бит инде 30 меңнән артык инде шәҗәрә ясадык. Без һәрбер авылга керәбез. Авылга бөтен кешегә ясап, аларга бушка тапшырып бирәбез ул шәҗәрәләрне. Мен кергәч, аларның әби бабайларны белсәләр дә рәхмәт дип әйтәбез без. Алар күбесе әби бабайның исемен дә белмиләр. Күп чиракта киләләр безгә Юля, Татьяна, Светлана. Безнең әби татармыя бу авылдан чыкты. Мин үзенең әбинең тамырларын беләсем килә. Үзенең татарлыкны, ул әби булган татарлыкны тартып чыгарган кеше була. Ул урыс әти ягыннан изләми. Безнең татардан изли ул. Андый кешеләр күп булсын сорап килүчеләр. Әле алар бармак белән Хайран, һәр авылларда 5-6 кеше бар шундый. Кызыксынырлык. Илнар, менә тарихка мөрәҗәгать итү ни дәрәҗәдә күтәрелеп саныйсың син әлеге сездә? Шулык милли мәсьәләләргә кагылышлы. Мин 5нче секциядә катнаштым, тарихи милли шәхесләр буенча, ләкин мин бу мәсьәлә әйткәнче үзебезнең чыгышка мин сез бит инде Милли архивның вәкиле, аңлаучы бит. Менә безнең бөтен тарихчыларның, төбәк өйрәнүчеләрнең Татарстан милли архивына, архив идарәсенә бердән-бер нык бер ничек дип әйтәм инде зур тәнкыйть бар. Ние? Чөнки соңгы ярты елдан соң шундый канун китте, анда акча өчен генә төбәк өйрәнүчеләргә сканны җибәрәләр. Анда җибәрәләр бер битне бушлай. Калганнарын уже акча. Бер төбәктә дә андый мәсьәлә юк. Ул безнең Татарстанда гына яңа кертелгән әйбер. Бер төбәктә дә юк. Башкортстанда юк. Оренбургдан киләләр, Самарадан киләләр. Бер җирдә дә акчага бирмиләр. Бер җирдә дә акчага юк. Менә бу бик зур проблема. Ансы беренче момент. Икенче момент әйт, мин үзебезнең секцияны әйтеп китсәм, иң мөһиме нәрсәсе, без инде анда күбрәк тарихи хәтер турында сөйләдек, ничек алып барырга. Анда инде теге шәхесләрне мин сөйләп тормам үземнең чыгышта да. Минемчә, без хәзер тарихи хәтергә бик зур йогынты ясарга тиешбез. Менә без гел җыелабыз да әйтәбез, телне югалтабыз, Но аны турыдан-туры әйтергә кирәк. Мин менә кай вакыт кешеләрне иштә башлыйм әйтәләр, гаиләдә сакларга. Кем әйтә, телне гаиләдә саклап була дип, ул яки
Белмей ул мәсьәләне, гомумән телне саклау мәсьәләсен, яки күзгә алдап теге алдай дигән кебек. Чөнки дөнья күләмендә андый тәҗрибә, гаилә эшендә телне саклау глобализационный дөньяда андый тәҗрибә гомумән юк. Юк. Дәүләтең булса, шул дәүләттән гел теге халык килеп торса, телне белгән. Ул әле диаспораларда саклап. Юк, гаиләдән башланырга тиеш. Гаиләдән башлана, гаиләдә ярдәм менә булырга мөмкин. Ул очракта тулаем гаиләгә калдыру. Без мәгариф системасын югалтабыз икән, авыр икән анда әлбәттә мин аңлыйм. Мин үзебезнең теге Татарстан мәгариф министрлыгын гел теге тәнкыйтьли алмыйм, чөнки мин аңлыйм, аларның өстендә Мәскәүдә тора. Ул очракта без нәрсә белән кулланырга тиеш милли үзаң саклар? Шул ук тарихи хәтер. Чөнки тарихи хәтергә анда дәүләтнең йогынтысы кәмерәк. Менә шул ук YouTube аша эшлибезме, китап чыгарабызмы? Ниндер чаралар үткәрәбезме? Без анда шул ук яшьләр белән күбрәк эш алып бара алабыз. Мәгарифкә безне уже тануны кертмәйләр, мәктәпкә кергәнне авыр, но тарихи хәтер аша без аны алып барабыз. Ул тарихи хәтер булган вакытта безгә иң нәрсә җитми. Мин шул ук үзем чыгышта да әйттем. Без үзебезнең күренекле сәясәтчеләрне, дин әһелләрне без аларга бик әз игътибар итәбез. Иҗтимагый эшмәкәрләр. Иң күп безгә кызганча каршы татарлар арасында без күбрәк язучы, шагыйрь, артистларга ул кирәк, әлбәттә, мин килешәм, чөнки бөтенесендә белергә кирәк. Ләкин яшьләрдә горурлык тудырыр өчен аларга менә мондай актив, янган кешеләрне күбрәк, милләтне менә теге гомумән үзгәрткән кешеләргә күбрәк игътибар итәргә кирәк. Без татарлар кызганча каршы аның белән әз шөгыльләнәбез. Артистлар турында хәзер әйтәбез, Рифат әфәнде. Айша ханым, беренче сорауга җавап бирсен әле, менә монда беренче мәсьәләне күтәреп һәм онытмаслык кирәк. Бөтен архив Россиядә бөтен архив закон буенча түләүле оказывает услуги дип әйтик. Без Татарстан архивы бездән инде получается Уфадан сатып алды акчага бик күп миллионга, Ргададан ничә миллионга сатып алган материаллар. Алар барысы да Самарадан да. Мин элек үзем эшләдем инде төбәкче итеп. Мин инде бик яхшы беләм ул эшне. Мин бөтен архивта 50 төбәкче булып эшләгәндә сатып алдым материалларны. Үз акчага тарихчыга бирәйдем бушка. Әйтмәйдем күпме торганын. Күпме? Чөнки мин беләйдем ул тарихчы акча түләми. Ул официаль рәвештә Татарстанда бүтән җирдә мин беләм акча түләйләр, теге ярдәм итеп, янәсе кеше килмей архивка, анага теге ярдәм итеп акча өчен, теге эш өчен. Но бездә бит ул официаль рәвештә син акча түлисең, шунда гына сиңа бирәләр. Официаль рәвештә. Менә Альберт абый төбәкчеләр белән эшли, ул минем сүземне Бу аерым тапшыру мәсьәләсе, менә шулай артистлар ярдәмендә Рифат әфәнде хәл итәргә кирәк, фикерегезне унытмагыз. Бу хакта рекламадан сөйләшербез. Татарстан Яңа Гасыр телеканалында таяну нуктасы тапшыру рекламага киткәнче бәхәс кызды һәм сез күп кенә игътибар иттегез, фикерләргә каршы килдегез, Рифат әфәнде. Нәрсә белән килешмисез? Менә монда Илнар әфәнденең чыгышында да шундый фикер якынгырады, артистларны белән күбрәк мавыгабыз дип. Мин кызганыч ки сыйыз кырларында да шундый бер куркыныч фикер ишеттем. Безгә күбрәк игътибар итәргә кирәк милли мәгарифкә, безгә җыр биюгә игътибарны туктатырга кирәк дип. Хәтта Гөлзада ханым Сафиуллина шундый әйбер әйтте. Безгә җырлауның бернинди файдасы юк кебегрәк. Бу бик куркыныч фикер. Әлбәттә, без барыбыз да аңлыйбыз, милләтнең нигезе тел, телнең нигезен мәктәп бирә, мәгариф бирә. Әмма ләкин телисезме, теләмисезме, бүгенге көндә татарның мөстәкыйль милли мәгарифы юк. Безнең милли мәктәбебез юк. Һәм ул кайчан булыр, билгеле түгел. Һәм менә бу шартларда без бит әйтәбез, узган гасырның теге 40-нчы, 50-нчы, 60-нчы елларында дип әйтәбез. Казан радиосының радиосы бик кечкенә булган чакта туфан әйтмешли. Татар халкын кем саклап калган? Дин һәм җыр, моң. Шуңа күрә бүгенге шартларда да татар халкын саклап калуның иң үтемле бер чарасы ул безнең милли мәдәниятебез. Ләкин сез куркыныч фикер, ул бит хәзер съездда туган гына мәсьәлә түгел, шул Сабан туйга да хәзер концертларга әйләндереп калу дигәнрәк фикерләр лектә яңгыраган. Милли мәгариф белән милли мәдәниятне бер-берсенә каршы куярга кирәкми. Чөнки ул мәгърифәтнең ике канаты. Аннары без соңгы вакытта дин турында бик күп игътибар бирәбез инде, имамнарыбызны бик хөрмәтлибез, аларны түр башына утыртабыз, башларыбызны түбән иябез. Кирәк, бик күп кирәк. Әмма ләкин сез җомга көннәрендә Казан мәчетләренә барганыгыз бармы? Шыгрым тулы мәчетләр. Шыгрым тулы, аяк басырга да урын юк. Әмма ләкин ул мәчетләрдә 90-95% кеше татар милләтеннән түгел бит. Безнең соңгы вакытта татарлар арасында шундый бер тенденция китте. Без ярыша мәчет ачабыз. Бик кирәк. Аллага шөкер, бик зур рәхмәт. Әмма шул вакытта татар мәчеткә йөрүдән,
туктады. Татар мәчеттән читләшә бара. Менә имамнарның роле бик зур дибез диннең, шулай да булсын. Әмма ләкин безнең имамнарыбыз татарларны мәчеткә кайтару турында уйлый икән. Менә мин шул сорауны, бу теманы съездда иштермен дип уйлаган идем. Җавап табылмадыгыз. Җавап табылмады. Бу бик мөһим тема, бик мөһим. Без сөйләшәбез, менә игътибар иткәнсез. Безнең дин әһелләренә сүз бирмәделәр бит. Мин дә шулай әйтәм. Мин дә алар өчен айрымда секция булгандыр, бәлки Беренче секциядан да ислам быел 1000 ел шуңа багышланган дин әһелләре. Быел игътибар күп җитәрлек, бәлки секцияларында булмас. Бер генә момент әйтергә кирәк. Мәчетләр безнең динне генә укытмаска тиеш. Алар тәрбия өчен алып барырга, хатын-кызларны да, җегетләрне дә, яшьләрне дә тартырга. Татар йөрмәгәч, шуны тартмаса булмый. Безгә мәктәп белән дә эшләргә кирәк. Мин вообще менә безнең күп без кайсы вакыт акчада һәм вакытта түгәбез ерак регионнарга, Францияларга әйтәк. Безгә беренче чиратта эшләргә. Мин булай дип әйтәмен, теге һәр вакыт. Безнең татар милләтенең ике канаты бар. Бу Башкортстан, Татарстан, төп регионнар. Аларның күршеләре дә. Икенче яктан безнең татарның ике аягы бар. Бу Идел регионнары, икенчесе Урал һәм Көнбатыш Сибир. Менә шу регионнарга анда мәктәпләр бар әле. Халык бар, милләт. Шуны үстерү өчен, демография проблемасын күтәрү өчен шул регионнар белән күбрәк эшләргә кирәк. Мәгариф мәчетләр дип әйттек, Казакстанда да шул проблемалар бар шимә. Әллә шул чит илләрдә барыбер аерыламы ул хәл ителәсе мәсьәләләр нәкъ менә милли юнәлеш буенча. Калининград аңлашыла, сез үзегезнең менә төп мәсьәләләрне билгеләдегез. Казакстанда нәрсәләр бурычысыз? Менә мин сезгә әйтмәкче булам, дөрес әйтәләр. Без хәзер үзебезнең милли телебезне югалтып торабыз. Biz Kazakistan'da gana tügür, o Sibir Tatarlarda yugaltıp durdu, avullarda o mektepler bitip bara. Biz hazır mene söz dürüst aytasız. Nerse her kimnin nindi köşe var, şulay işliydi ya demek. Min uz ömrümde milli medeniyet yumuşunu işlep yürüdüm ben. Şunun için min bilip duram, yaşlarıga da, bar kişilerge de bizge gerek. Sabantuylarımız, çek beylerimiz gerek. Her birimizin yazıcılarını, alarını kurtarıp, alarını bilgileşip bir mene aytan bit. Bizde Kakştavdağına 2 Tatarstan devlet premiyasını alan kişiler var. İbrahim Nizami Salahov. Bizden yazıcı, poesi. Biz onların kitaplarını çıkardık. Onların Kazak diline akça tapıp Kazak diline küçüldük. 1,5 yılın içinde biz Zülfar Mahmutov bilen Tatarlar Kakşistan'ın hem Akmola ülkesinin kitabını çıkardık. Zor Falyan çıkardık diyen demek. Zaten da 4-5 kitaplarını biz anda işleyiz. Yugurabız diyen demek. No, aytan bitende. Dilini bilmem indi. Orus aytkanda vasribonus bulsa anı öğrenerler. Kitaplar çıkan kim anı okuy diye aytırgesiniz. Şul soru da var dilin ösüşü boyunca. İkisinden bizim kileşek ballarımızga ulu isterik bulup koya. Emin efendim siz buna ne direk özünüz iş başlar. Tamam da aytıp koyan bize azgına jigilrek ne için diyen gibi. Kazak dili, Tatar dili bizge yakınırak girip çığa. Şunun için min bize yakşam bir günü Tatar mektebine ballarına yürü. Olarak kişiler hazır yürümeyi. 90'lı yıllarda bizde 6 mektebde fakülteti bulgan idi. Kalanın mektebinde Tatar dilinde fakülte. Hazır bizde okutucular bitti, aları yok. Biz hazır mene yakşam bir günü mektebin Tatar mektebine kalırlar. Anda bizde koy vakti kilo 30 kişi, koy vakti 25 kişi kaladı ya gibi kiçkine ballar idi, alarını hiç. Şunun için ayten bit. İkinci yaktan bit hükümet orada ayten. O millet dilin, Kazak dilin bilirge gerek diyen gibi. Şunun için ben ayten, ayda olarak kişiler nerede gelmişiz. Allah ayten, biz şimdi öyde Kazakçı'da Tatarça söylese biz birbirimizle anlat durabız diyen gibi. Şu ayaklarını neyde de Kızbek sizge de heybet. Sizin eli mektepleriniz var. Mene çalıştırganda sizle şu barısı. Bir mesele yok. Anı özü biz köç bilen yürütəmiz. Mene ucu 30. Mene sizde mene kileşekin nişegrek kurasız. Özünüz nişegrek göz alıyız hazır kileşekni. Bütünley demek elege meseleler, problemalar deb eyteginde. Basım yasa yarısı söyleşəsiz hazır. Sizden son kilgen yeşler, balalar deb eyteginde alar söyleşirler mi umman Tatarça? Yürürler mi alar? Mene bunday şuluk siyizlarga jıyılırlar mı tağın? 5-10 yıldan, 15 yıldan? Yok. 5 yıl ibitəbiz. Milli medeniyetin işi deyək gibi. Ben köp yıllar önce kolejin başlığı bulup girdim, reisi bulup girdim, rukovodители bulup girdim, neydi yani. Şunun için bizde halk ansambli var.
Tatar Başkır Halk Ansambli, Zor Ansambli. Bizde büyükçüler, yaşlar büyükçüler var diye ki. Tatar mektebimizde saklap veriyoruz. Allah bilen biz konsertlarında yürüyoruz. Birbirimizge mene Petropavsk'a bağlıp kaydık. Nur Sultan'a barıp kaydık diye ki. Biz portfolyolarını çıkarıp birbirimizden aralaşıp yürüyoruz. Mimine işimden bilip duran. Eğer de şu bayramlarını ko'rsatsak, çek bayramlarını, yazgı bayramlarını o'zimizning haykallar qo'yib turganda bizning alар yoshlarning esinde qala. Esinde qalsa Tatarlık da bizning qala. İlnar, нәрсе дип әйтерсең? Минем бер мәсьәлә генә әйтәсе килгән, менә бу укыту мәсьәләсе буенча, әлбәттә ул регионнарда югала, телне мин әйттерәм югалта. Безнең бердән бер максат ул инде онлайн форматка күчү. Менә мәктәпләрдә менә төркем җыелып булмай, әлбәттә дә мәктәптә урында бирмәскә кирәк. Безгә күбрәк онлайн форматны күчерә кирәк. Әнәсен кызык момент менә Калининградтагы безнең вәкил әйтте бит, 5-6 елдан соң югалабыз. Калининградта әле 34 мең татар яши дидек. Әзрәк төбәкләрдә бар татарның. Менә мин кызык кына бер момент әйтәм, миндә ул сер булмасын. Ләкин кайбер татарлар әз яшәгән регион, менә мәсәлән, Воронеж, Орловская область дип әйтәйин, төпләп яшәмәгән. Конгресс съездына телефонлап эзләп кеше эзләделәр. Төбәкләрдә бар микән анда татар? Менә шалтыраталар анда, мәчеткәме анда, администрациягамы? Сездә бармы татар? Юкмы? Менә мин куркыныч нәрсәдә, әле без әле татарлар әле төпләп яшәгән регионнарда да 20 елдан соң шундый проблема булырга мөмкин. Конгресс бар икән әйбит. Дип борчылырга түгел, киресенчә, кемдә килер икән дип үткәрәләр икән, шалтыраталар. Сез әле татар бармы дип. Менә мин шундый моментны үзем күрдем, үз күзем белән. Менә мин бездә дә шул бара. Әлбәттә, яшәсме андый хәл? Кая татарлар бар дип, килегез Сабан туйга дип. Шуңа килеп чыктык инде. Казанга китереп укытырга кемдер калыр, кемдер милләтнең монда нигезе булыр. Кемдер кайтыр туган ягына. Икенче төбәкләрдә мәчетләр аркылы ничектер менә система, мәсәлән, Курган өлкәсендә мин булдым. Анда күрдем, мәчетләр янында мәдрәсә формасында яшьләрне интернатлар ачалар. Дом культуры или дом образования дип. Менә шул система белән барсак, анда татар балалары гына укыса, безнең перспектива бар. Күбесе талантлы җегетләр Казанга килеп укыйлар да, монда торып калалар, кайталар берничәсе генә. Ләкин ул да форма милләтне саклау. Аша ханым, хатын-кызларның роле нинди менә бу милләтне саклап калуда? Балаларны үстерү, балаларны татар булып үстерү, татарлыкны белү, телне белү. Ләкин гаиләдә телне саклап калып булмый. Үземнең, как говорится, үзем буенча әйтә алам, минем әти-әни татар телене белми. Минем әби-бабайлар, Казан кешеләр. Мин татар телене беләм, минем балалар татар теле укытучы. Алар татар телене мәктәптә саклап калдылар. Мәгарифкә барып ташлый инде бар. Но ведь ул дәрес кенә укыту дигән түгел, аны ярата, дәресләр русча булсын. Ләкин бит инде балалар белән укытучы татарча сөйләшә ала бит. Татарча физкультура дәресен алып бара ала. Технология дәресен татарча, рәсем дәресен татарча алып бара ала. Аны татар телене өйрәнү өчен китап өстендә правила өйрәнеп утыру түгел инде ул. Хәзерге татар телене укыткан шикелле. Аны бит сөйләшеп була, сөйләшеп өйрәнергә була. 20 ел элек бөтен авылларда татарча укыта торганнар. Мин авылны күрмәдем. Мин авылны күреп үсмәдем. Мин Казан төрле хәлләр була, безнең тапшыру төгәлләнә. Рифат әфәнде, позитив ноктада уйларга кирәк. Милләтебез үсеше өчен позитив уйларга кирәк һәм тормышка аша. Менә позитив нәтиҗә ясарга кирәк хәзер. Шуннан да нәрсәләр көтәргә кирәк һәм нәрсәгә әзер булырга. Киләчәктә менә тагын шул фикергә кайтам, бик күп төрле оешмалар. Һәм әле татарның бик күп төрле этник төркемнәре дә бар. Без кай вакытта аларны бер-берсенә чагыштырабыз. Безгә киресенчә үзебезнең күп төрлелегебезне. Бу күп төрлелек безнең бик күп төрле мөмкинлегебез дә бар дигән сүз. Безнең милли бердәмлек ул менә шул безнең күп төрле мөмкинлегебезне бер юнәлештә, бер агымга, милләткә файдалы итеп агыза белүдә, оештыру белүдә. Татар халкының бүгенге торышын бәяләүдә әлбәттә нәрсә таяк ноктасы булып тора? Мин милләтнең киләчәгенә ышанам. Чөнки безнең милләт бик сәләтле, бик матур, китаплы, динле. Шул безнең төрле кырларга таянып, без алда яшәргә тиешбез, һәм милләтне сакларга да, һәм аны алга алып барырга тиешбез. Илнар, яшьләр арасында киләчәк сизеләме? Позитив өметләр. Мин инде позитив дип әйтмәсем, өмет. Һәр кеше гел эшендә өмет үзләргә тиеш. Теге позитив булмаса да өмет үзләргә тиеш. Әлбәттә без яшьләргә игътибар итәргә тиешбез, чөнки без инде
Татар оешмаларына кайтсак, татар оешмаларында хәзер яшьләрнең саннары әз, менә безнең инде киләчәк кадрлар булсын өчен без менә яшьләргә күбрәк игътибар итәбез, күбрәк чакырырга, аларга оешмалар төзергә. Һәм тагын төбәкләрдәге ниләргә кайтсак, безнең тагын бер проблема ул финанс мәсьәләсе дип әйтәм инде. Бездә менә кызганча каршы Татарстанда министрлыклар биргән грантларда һәм шул ук татив биргән, алар бөтенсә Татарстан өчен генә. Регионнарда халык нык сусай, кешеләрнең идеялары бар, көчләре бар, ләкин акчалары юк. Минемчә, анда әйбит сөйләшеп бу проблеманы чишеп була. Кайбер, мәсәлән, шул ук Башкортстанда дәүләт органнары алар грантларны төбәк оешмаларына да бирә. Аерым тапшыру мәсьәләсе Татарстанның төбәкләр өчен махсус грантлар системасы бар. Бөтендөнья татар конгрессы үткәргән съезд тәмам нәтиҗәләр ясалып, милләтебез шуннан да киләчәктә үсештә булсын иде дигән теләктә саубуллашабыз. Исәнлектә күрешергә.